Күршеләребез, без балтачларга шулай яратып күршеләребез дип әйтәбез инде. Менә Вакыф абый, якын Вакыф абый дип дәшәм, Мансурович дип дәшкәнем юк инде минем. Теге, ул бит Мансуровичларга отчестволар киткәч ара ерагая, болай якын буласың. Безнең бәйрәм була 90 еллык, килә аласыңмы дигәч, Ничек итеп юк дип әйтеп булсын инде ул менә, Рафик абый сезгә. Балтачлар белән без инде без элек-электән, инде бик күп еллардан бирле дустанә яшибез коллектив белән. Менә мин эшкә килгән вакытта безнең редактор биредә хезмәттә Нурулла абый иде, әйме? Менә иң беренче килгәч тә, ниндидер сорау тугач, мин Нурулла абыйга шалтыраттым. Аннан соң бер-ике елдан соң килде Вакыф абый. Инде менә ничә ел редактор булып килгәннән бирле без теге ниндидер уртак шатлыгыбыз булса да, ачуларыбыз чыгып куйса да, бер-беребезгә шалтыратышып, әзрәк эчләребезне дә бушатып алабыз. Шуннан коллектив дип әйтсәк, менә безнең бухгалтерлар, баш бухгалтерларыбыз да инде гомер-гомергә менә Рузилә апай дуслар яшиләр. Минем соравым туса да, менә пенсиягә дәшәм мин бер-бер хәл килеп чыкса да. Иншалла да дәшәбез без берле вакытлыга бит киңә редакциядә. Алар безгә дәшә, менә киләчәктә дә шулай матур итеп яшәргә насыйп булсын. Менә ничә еллар буе әйтәләр бит инде, газет бетә, теге интернет килә, телевидение, нәрсә килә, менә соңгы вакытта үзегез дә игътибар иткәнсездер, имә, менә Теге илдә шундый вакыйгалар килеп чыкты, инстаграмнар да юкка чыкты, газетның кирәклеген тагын бер расланды дип әйтәсе килә. Исән-сау булып торсак, менә шушы иҗатка җаны-тәне белән бирелгән кешеләр булганда газет бетмәс әле ул дип уйлыйм. Мин шундый оптимист кеше инде, бетми дип карамыйм, һаман да газет бетми ул. Аның теге Тарихта бит инде кабатланган, шулай теге тиражлары кимеп киткән дә, яңадан аның кирәклеге раслаган, яңадан үсеп киткән ул газет. Алла бирсә, яшибез әле, менә шулай матур итеп, юбилейларны үткәреп, эшләргә, яшәргә язсын. Рәхмәт! Хөрмәтле коллегалар, беренчедән, безне шушылай зурлап чакыруыгыз өчен, Рахим Ансарович, коллектив, ветераннар, бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Алга таба тагын өлкәннәребез әле сау-сәламәт булсыннар, шушы коллектив белән аралашып яшәсеннәр. Хезмәт коллективы инде сезгә һәрвакыт уңышлар гына юлдаш булсын. Матур иттереп бергәләшеп, күршеләр булып, иңгә-иң терәп, бер-беребезгә хәбәр биреп, сораулар биреп, җаваплар кайтарып, бергәләшеп матур итеп яшәргә язсын. Һәм инде үзе Саба.